إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп, ризыкландырып, адәм балаларын иксез-чиксез ризыклар белән тәэмин итеп ризыкландырып торучы Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да үзе әмер иткән гамәлләрне җиренә җиткереп башкарып, ихлас булган гамәлләр кылырга, кабул була торган гамәлләр кылып яшәргә, тыйганнарыннан тыелырга, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте белән гамәл кылырга ул калдырган юлдан барып, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең ризалыгына ирешүләрне барыбызга да насыйп итсә иде. Әлхәмдүлилләһ, бишенче көн уразага кердек. Рамазан аеның беренче җомгасы. Нур өстенә нур. Бәрәкәт өстенә бәрәкәт. Аллаһ Тәгалә җомга көннәрендә кылган догаларыбызны, ифтар вакытларында кылган догаларыбызны кабуллардан кылса иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән бер кеше килеп сораган. Бу хадисне җәмәгать Имам Әхмәд риваять кыла. Имам Әхмәд китерә, бу хадис хәсән. Зәгыйфькә якынрак, ләкин кайбер галимнәр хәсән, яхшы хадис дип әйтәләр, чөнки бу хадиснең мәгънәсе дөрес. Бу кеше пәйгамбәребездән күп сораулар биреп сорый. Иң яхшы җиһад кылучы кем? Ягъни Аллаһ юлында тырышучы, җиһад кылучы, без инде сугыш кырында җиһад кылучыны күз алдына китерәбез. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, иң хәерле, иң яхшы җиһад кылучы ул Аллаһ Тәгаләне иң күп зикр итүче дигән. Аннары тагын сорый, иң хәерле ураза тотучылар кемнәр? Иң хәерле, иң яхшы ураза тотучылар кемнәр? Пәйгамбәребез шулай ук әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһ Тәгаләне иң күп искә алучы кеше иң хәерле ураза тотучы ди. Аның Анардан хаҗ турында да, садака бирүче турында да, Һәм башка гамәлләр турында да сорыйлар һәм иң хәерлесе кем дип сораган очракта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җавап биреп әйтә, Аллаһ Тәгаләне бик күп итеп искә алучылар иң хәерлесе ди. Нинди генә гамәлне кылмасын, адәм баласы иң хәерле була Аллаһ Тәгаләне күп итеп искә алган очракта. Кем дә кем Субханаллаһи ва бихамдихи дигән сүзне 100 тапкыр әйтә ди. Субханаллаһи ва бихамдихи. Аның барлык гөнаһлары гафу ителер ди. Хәтта диңгездәге күбекләр хәтле булса да ди. Диңгездәге күбекләр Диңгездә дулкын бәргән саен күпме күбек барлыкка килә. Ә күпме вакыт ала ул Субханаллаһи ва бихамдихи дип әйтергә 100 тапкыр? Иртәләрен һәм кичләрен. Шуңа күрә җәмәгать иң хәерле ураза тотучы буласыбыз килә икән. Аллаһы Тәгаләне телебез белән, калебебез белән, телебез белән һәм калебебез белән күп зикер итәргә кирәк. Юк-барны сөйләшергә түгел, вакыт уздырырга түгел, вакытны үтерергә түгел, вакытны терелтергә кирәк. Кәферләр җәмәгать әйтәләр, динсезләр. Как-нибудь надо убить время, диләр, дип әйтәләр. Убить. Барыгыз да ишеткәнегез бар. Ягъни вакытны үтерергә. Ә җәмәгать, мөселман кеше ул вакытны терелтергә тиеш. Сиңа Аллаһ Тәгалә бит әйтте, "Вәл аср иннал инсана лафи хуср". Вакыт белән ант итәм, адәм баласы хәсрәттә ди. Без ул вакытны җәмәгать файдага кулланырга тиешлебез. Чөнки аны кире кайтарып булмый, үкереп, үкереп, үкереп еласаң да. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Яхья ибн Зәкәриянең васыятен әйтә. Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәре Яхьяга биш төрле васыять әйтергә кушкан үзенең кавымына, Бәни Исраилга. Бәни Исраил, ягъни Якуб пәйгамбәрнең балалары, ягъни 12 буын, аның 12 балалар, баласыннан таралган яһүдләр. Бәни Исраил биш васыятьне әйтергә куша. Яхья ибн Зәкәрия, Зәкәрия улы Яхьяга. Ләкин җәмәгать бу Аллаһ Тәгаләнең әмрен ул бераз онытып җибәрепме, озаккарак суза әйтмичә, җиткермичә тора. Шул вакытны Гайсә пәйгамбәр аның янына килеп, искә төшерә, сиңа Аллаһ Тәгалә ди, Бәни Исраилга биш әйберне әйтергә кушты ди, биш васыять әйтергә кушты ди. Син аны ахрысы онытып җибәрдең ди. Яки аны ди, син үзең әйтәсең ди. Яки мин әйтәчәкмен ди, Гайсә пәйгамбәр әйтә. Юк, ди, үзем әйтәм, ди Яхья, алейһиссәлам. Мин ди куркам, ди, Аллаһ Тәгаләдән, ди. Ул васыятьне үтәмәүдән, ди. Мәсҗид Аксага бүген Палестинада бомбалар астында җәмәгать безнең кардәшләребез азапланып яши. Яшәү дип тә әйтеп булмый. Менә шушы Иерусалимда Мәсҗид Акса бар. Иң ерак мәчет дип атала. Шушы мәчеттә кереп укыган намазың 500 намазга исәпләнә. Шушы мәчеткә Яхья пәйгамбәр халыкны җыя, шыгрым тулалар һәм шушы васыятьне җиткерә. Беренче васыять. Халык ди, Әй халык, сезгә ди васыять итәм ди, Аллаһ Тәгалә сезгә әмер итте ди. Аллаһ Тәгалә белән бер рәттән берәүне дә тиң күрмәгез, чагыштырмагыз, ширк кылмагыз дип әйтте ди. Моны пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бу хадисне Харис әл-Аш'ари дигән сахабә тапшыра. Радияллаһу анху. Ширек кылмагыз. Аның мисалын китерә. Бер кеше, ди, үзенең акчасына алтынын, көмешен биреп, бер кол сатып ала. Һәм ул колны бер матур гына, яхшы гына өйгә урнаштыра. Бөтен ризыгын бирә. Һәм нәрсә генә эшләсә дә, хуҗасы әйтә, Хуҗаң мин икәнне онытма, ди. Шушы өйдә яшәп, бөтен ризыклардан кулланып, нәрсә генә эшләсә дә, бу кеше, бу кол, үзенең чын хуҗасын әйтмичә, бүтән кешене әйтә икән, бу минем хуҗам дип әйтеп. Кайсыгыз риза булыр ди шунарга ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә белми, әнә күрәзәче белә. Аллаһ Тәгалә түгел, менә бу муеныма тагып йөри торган әйбер саклады, мәсәлән. Бәрәкәтне, уңышны шул китерде, ягъни ширк. Риза булырсызмы, ди, сез эшләгән яхшылыкны бүтән кешегә язып куйсалар, ди, бу кеше түгел, ә бүтән кеше эшләде дип әйтеп, ди. Мисал гына китерә җәмәгать, гел мисал белән яхшы аңлашыла. Бу Яхья алейһиссәламнең васыятьләре, Аллаһ Тәгалә әйтергә кушкан васыятьләр. Икенче васыять. Намаз укыгыз ди. Намаз укыган вакытыгызда ди, битегез белән ди борылмагыз ди. Ягъни бу җәмәгать бит белән борылу гына түгел, ә калеб белән борылу хакында да әйтә. Аллаһ Тәгалә ди каршында торасыз ди, әгәр дә борыласыз икән ди, Аллаһ Тәгалә дә борыла сездән ди. Намаз укыган вакытыгызда шушындый ихласлык белән, хушук белән укыгыз ди. Башларыгызны боргаламагыз һәм калебегезне дә читкә җибәрмәгез ди. Өченче васыятьне әйтә Яхья алейхиссалам. Садака бирегез, ди. Садака бирегез. Мисалы, ди, бер кешене кулга алалар дошманнар. Кулларын артка кайрып бәйләгәннәр. Кылычны алганнар да хәзер инде үтерергә җыеналар бу кешене. Һәм бу кеше, ди, Бу кеше үзенең бөтен булган байлыгын, шушының кадәр байлыкны бирәм, шушының кадәр байлыгым сезгә, дип әйтеп, ди, үзен үзе сатып ала, ди, үтермәсеннәр өчен, ди. Сез, ди, садака биреп, ди, үзегезне сатып аласыз җәһәннәм газабыннан. Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан сатып аласыз, ди. Җәмәгать, нинди күркәм мисаллар! Әгәр дә адәм баласы садака бирә икән, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет иткән хәлдә, ул кешене Аллаһ Тәгалә җәһәннәм газабыннан ерагайта. Шуңа күрә дога кылган вакытта әйтәбез, биргән садакасы, биргән садакаң тәмуг утыннан пәрдә булсын дип. Тәмуг утына җәмәгать бернинди дә дөньялыктагы пәрдә берничек тә комачаулый алмый. Ләкин җәмәгать ул Аллаһы Тәгаләнең ачуын сүндерә торган әйбер, садака. Бигрәк тә нинди садака? Яшерен садака ди. Яшерен садака. Яшерен садака Аллаһы Тәгаләнең ачуын сүндерә торган әйбер. Шуңа күрә сахабәләр фәкыйрьләрнең мәчеткә кергән вакытларында карап тора торган булганнар, аяк киемнәренең кая куелганын, аяк киемнәрен кая куялар. Аяк киемнәре эченә салып куя торган булганнар садакаларын. Әгәр дә фәкыйрь кешегә садака бирсәң, ул уңайсызланырга да мөмкин. Мәсәлән, менә сиңа садака дип, моны мине фәкыйрь дип әйтә дип әйтеп уйлап, уңайсызланырга мөмкин. Ә ул чыга да җәмәгать, кем салганын да белми. Күрә, аяк киемен кигән вакытта сизә, ала, анда садака, анда акча. Садакату сир Серле, яшерен садака. Аллаһ Тәгаләнең ачуын сүндерә ди. Аллаһ Тәгаләнең ачуын сүндергәч, җәһәннәм газабыннан Аллаһ Тәгалә бу кешене коткара һәм җәннәтле итә. Шуңа күрә Яхья ибн Зәкәрия шушы мисалны әйткән. Ягъни үтерүчеләрдән котылыр өчен бөтен малын биреп, ягъни күпмедер малын биреп, шушы мал хакына котылуы кешенең садака биреп, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан котылу белән чагыштыра. Дүртенче васыятьне әйтә. Ураза тотыгыз, ди. Ураза тотыгыз. Бу җәмәгать нәфел уразалары хакында да монда сүз бара. Рамазан аенда ураза ул фарыз безнең өстебезгә йөкләгән, аны берничек тә өстебездән төшереп булмый тотмыйча. Сәбәпсез калдырган кеше гомере буена да тотып бетерә алмас, диде уразаны. Бер көн сәбәпсез калдырса уразаны, гомере буенча тотып тотарга тырышса да, гомере буенча тотса да, шушы бер көн калдырган уразасын гомере буенча да тотып бетерә алмас, диде. Нәфел уразаларга да җәмәгать кызыгырга кирәк. Аена өч көн, айның уртасында, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә, бу пәйгамбәребезнең сөннәте. Һәм үзенең бер сәхабәсенә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ураза тотарга телим, миңа күбрәк кирәк дигәч, Давыт галәйһиссәламнең уразасын тот ди. Ул бер көн ураза тота иде, икенче көнне тотмый иде дигән. Ягъни көн аралаш ураза тота торган булган Давыт галәйһиссәлам. Иң хәерле ураза дигән. Һәм моның мисалын да әйтә Яхья алейхиссәлам. Бер кеше ди, кешеләр арасында ди бара ди. Кешеләр арасында бер җәмәгатьтә, группада. Шушы кешенең савытында ди ислемай ди. Аның ислемае ди исе бөтен тирә-юньгә тарала ди, шушы иптәшләренә. Һәм аның ди иптәшләре ди, шушы ислемай исенә кызыгып ди аның янына киләләр ди. Аллаһ Тәгалә өчен ураза тотучының уразасы шушы ислемай исеннән дә хәерлерәк, яхшырак дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм хадис кодсидә Аллаһ Тәгалә әйткән хадистә, үзе әйткән хадистә ас-сауму ли ва ана әҗзи бихи ди. Ураза тоту ул Ураза тотучының уразасы ди, ул минем өчен генә ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Минем өчен генә ди. Бөтен гамәлегез үзегез өчен, уразагыз минем өчен ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Һәм мин аның өчен үзем генә бүләклим ди. Үзем генә бүләклим, ягъни билгесез аның әҗере. Чөнки ураза тотуда сабырлык дигән әйбер бар. Ә сабырлык хакында Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннәмә юваффас сабируна әҗрахум бигайри хисаб. Ураза тотучылар, сабыр итүчеләр булганга күрә, сабыр итүчеләрнең әҗре ди, сабыр итүчеләргә бигайри хисаб, санап булмый торган дәрәҗәдә бирелер ди. Санап булмый торган дәрәҗәдә. Шуңа күрә, җәмәгать, Рамазан аендагы шушы уразага кергән вакытта һәм башка уразаларга кергән вакытта Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын ризалыгы хакында уйлап, аның ризалыгын гына өмет итеп уразага керергә кирәк. Раббым Аллаһ, үзең кабуллардан кыл дип дога кылырга кирәк. Һәм телләребезне тыярга кирәк. Күзләребезне тыярга кирәк. Колакларыбызны тыярга кирәк. Бөтен әгъзаларыбызны сәламәт кылырга кирәк. Бөтен әгъзаларыбызны ураза тоттырырга кирәк. Ашказаныбыз гына ач тормасын. Һәм Яхья алейхиссәлам бишенче васыятен әйтә. Бу җәмәгать теге хәдис белән бәйле. Иң хәерле ураза тотучылар. Зикер итегез Аллаһ Тәгаләне күп итеп, ди. Менә без җәмәгать киләбез мәчеткә, кем беләдер, сөйләшәбез бит инде. Очрашабыз каядыр, кемгәдер барабыз, гел дөнья сүзе турында сөйләшәбез. Күп дөнья сүзе турында сөйләшәбез. Ләкин Аллаһ Тәгалә ярата үзен искә алганны. Менә кем искә алганны яратмый яхшылык белән, Менә берәрсеннән ишетик әле, синең хакта бик яхшы сүзләр сөйләделәр, бик мактадылар ди. Май кебек эреп китәсең инде, адәм баласы бит инде син. Май кебек эреп китәсең. Аллаһ субханаһу ва тәгалә мохтаҗ түгел безнең зикребезгә. Ләкин Аллаһ Тәгалә ярата үзен зикер иткәнне. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману, узкуруллаһа зикран кәсира ва саббихуху букратан ва асила." Эй мөэмин мөселманнар, эй ышанучылар, Аллаһны зикер итегез күп итеп ди. Җәмәгать, бердән-бер гамәл, бердән-бер гыйбадәтне Аллаһ Тәгалә күп эшләргә куша. Күп намаз укыгыз, күп ураза тотыгыз, күп хаҗ кылыгыз, күп садака бирегез дими, күп зикер итегез Аллаһ Тәгаләне ди. Һәм анарга тәсбих әйтегез иртәләрендә һәм кичләрендә ди. Бая әйткәнчә субханаллаһи ва бихамдихи дигәнне йөзәр тапкыр иртә белән һәм кич белән. Яхъя ибн Зәкәрия әйтә, мисал китерә, зикер кылучының мисалын. Әгәр дә, ди, берәрегезне, ди, дошман куса, ди, он артыннан. Дошман куып килә аның артыннан. Һәм бу кеше кереп кача бер крепостька. Кала дип атала. Крепость, ныгытма. Шушы кеше шушы ныгытма эченә кереп качканнан соң, дошман аны куып җитсә дә, анарга бернинди дә зыян китерә алмаган кебек ди. Әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләне күп зикер итсәгез, шайтан сезгә зыян китерә алмас ди. Шайтаннан саклануның ысулы Аллаһ Тәгаләне күп зикер итү, күп искә алу. Күп итеп искә алу. Җәмәгать, ничек кенә булмасын, зикер кылу ул җиңел эш. Анарга хәтта тәһарәт тә кирәкми. Тәһарәт тә кирәкми аның өчен. Зикер ит Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта. Килгән вакытта зикер итеп кил, мәчеткә килгәндә. Кайткан вакытта зикер ит. Өеңдә зикер ит. Эшеңдә зикер ит Аллаһ Тәгаләне. Телең һәр вакытта юеш торсын ди, Аллаһ Тәгаләне зикер итү белән ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Бер сахабәсенә ислам динендә гамәлләр күп ди, миңа ди өйрәт әле ди иң яхшы гамәлне дигәч, Телең һәрвакытта Аллаһы Тәгаләне зикер итү белән юеш торсын, ди. Һәм менә җәмәгать, әгәр дә без ураза тотучылар Аллаһы Тәгаләне күп зикер итә торган булсак, шайтаннан саклану шушы зикер сәбәпле була. Дошманнан саклану өчен бер көчле, каты иттереп ныгытылган ныгытма крепость эченә кереп качкан шикелле булабыз. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы Яхья алейһиссәламнең үзенең кавымына әйткән васыятьләр белән гамәл кылырга, шушы васыятьләрне җиренә җиткереп үтәргә һәм шуның белән яшәргә, гамәл кылырга Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим.